işe kuşarga, inşikten siz yasarga, eğreteler mekteplerde, mekteplerde. Яңа мәктәптә беренче дәрес. Бу балаларга, мөгаллимнәргә дә, әти-әниләр өчен дә беренче адым. Гомумән Татарстан мәгариф системасы өчен тәүге проект. Исеме үк әйтеп тора. Адымнар белемгә, бердәмлеккә юл. Безгә переподготовка мөмкинлеге бирделәр. Шуның белән без инглиз телендә хәзер математика, башка фәннәрне укыта алабыз. Шундый мөмкинлек бар. Безнең мөгаллимнәрне сайлаганда шундый таләпләр булды. Алар татарча, инглизчә һәм русча өч телдә сөйләшергә тиеш. Татарча фәннәрендә укытуны без көн үзәгендә һәм күз алдына тотабыз. Максатыбыз менә шу билингваль мәктәпнең ике төркем балаларын да киләчәктә саф итеп татарча сөйләшүче кешеләр итеп күрү. Татарча да, русча да, инглизчә дә. Монда баласын укырга алып килгән әти-әниләрнең дә теләге шул. Чит телне дә өйрәнсен, русчасы ким булмасын, туган телне дә белсен. Языковая средага дигәндә аны урнаштырып, өметләренәбез татар телен бик яхшы белер дип инде баш киләсенә. Гаиләбездә русча сөйләшәбез инде күбрәк. Киләчәктә татарча алар белән әбиләрне әйттек, көтеп тор кызларны татар теле белән. Сыйныфта 25 бала укучыларны кабул иткәндә төп таләпләр инглиз, татар телләрен ипи тузык кына булса да сукалау. Кабул иткән укучылар арасыннан туган телдә камил сөйләшүчеләр белән сөйләшә белмәүчеләр ике төркемгә бүленә. Мәсәлән, әгәр дә бала татарча сөйләшә икән, аның бөтен яктан беренче көннән үк табигать белеме, окружающий мир инде, физкультура, технология, хезмәт дәресе димәк, рәсем дәресе, алар барысы татар телендә алып барыла. Чөнки безнең төп максатыбыз мөмкин кадәр менә шушы бала шәһәр шартларында үсүче татар баласына татар теле обстановкасын, мөхитен булдыру. Баштан туган телдә, аннары әкренләп төп фәннәрне дә инглизчә укуга күчәчәкләр. Бу мөгаллимнәр өчен ул яңалык түгел. Булай уку моңарчы 165-нче мәктәптә бер калыпка салына. Юкка гына ул система монда нигез итеп алынмаган. Нәтиҗәсе күренә. Әле тагын Кембридж университеты әлегә СССР илләренең полилингваль комплекслар эшчәнлегендә өйрәнәләр. Бер әйттең дә булдыгына ул күпмедер вакыт кирәк бар шунда килеп җибәргә. Ну, дөресен генә әйткәндә, бу киләчәккә зур адым. Күп телле мәктәпләр төзү Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тәкъдиме. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан куплана. 2 ел эчендә план проект чынбарлыкка әверелә. Мин мәктәптә 24 ел эшлим, 4 мәктәп алыштым, менә бу минем 4нче мәктәбем. Шундый матур заманча җиһазландырылган чиста пөхтә яңа мәктәптә эшләрмен дип мин гомеремдә дә хыялланмаган. Бу төшкә дә кермәгән әкияти мәктәп. Республиканың башка районнарыннан килеп укучы балаларга монда интернат та бар. Ул 240 урынга исәпләнгән. Менә бу ял бүлмәсе, күрәсез, бүтән шартлар да бар. Монда балалар дәрес әзерли. Исәнмесез балалар? Әйтегез әле, сез кайдан, исемегез ничек? Исәнмесез, минем исемем София. Мин Салмыш районыннан. Монда бик әйбәт шартлар. Монда бүтән бер бар, монда хәтта горкалар да бар, этаждан этажга төшү өчен. Мин Ижау шәһәреннән килдем. Бүген минем беренче көнем бу мәктәптә. Миңа бик ошады дәресләр, укытучылар бик әйбәт. Адымнар комплексы өчен дәреслекләр дә махсус чыгарыла. Адымнар лингводидактика принципларына нигезләнгән татар телен дәреслеген булдырабыз без. Мөгаллимнәрне дә алдан әзерлиләр. 3нче ел без бюджет хисабына укыта башладык һәм бу безнең полингваль мәктәпләр өчен берничә көннәр бирә. 1 сентябрьдән Татарстанда күп телле мәктәпләрнең 3 бинасы сафка басты. 4 елдан тагын 3 салыныр дип көтелә. Максат республиканың кайсы җирендә яшәүгә карамастан балаларга 3 телдә белем алуга шартлар тудыру. Бала өчен җаваплылык яшь җилкәләр өстендә, безнең укытучыларыбыз өстендә. Һәрберебезнең саклыйсы килә ана телендә. Әйтәләр бит. Ананың иң зур бүләге балага ана телен бирү. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.